Самараның иң затлы күңел ачу залларының берсе булган МТЛ Арена бинасында бик еш ял кичәләре уздыралар. Һәм әйтергә кирәк, яшьләр җыелган җирдә хәмер, шәраб шикелле эчемлекләр изнихам сатыла. Шәхси хуҗалык буларак алар андый кичәләрдән керем ясый. Эчемлек саттырмау буенча ял итү үзәгенең түрәләре белән бик озак сөйләшүләр алып барылды. Айнык дискотека узачак турында реклам кампаниясе оештырылды. Татар яшьләренең ял кичәсен Самар өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте оештырды. Төрле бәйгеләр уздырганлыктан бик күп бүләкләр әзерләнде. Аларга акчаны Ипазинбанк һәм 2нче ипи пешерү заводы директоры Али Сулейманов бирделәр. Мәдәни программа күпкырлы гына булмады, ул әле татар телендә алып барылды. Шулай да хәртер уенның иң зурсы була. Бу кичәдә зур сәхнәгә күтәрелеп караокега татар җырын башкарырга кирәк иде. Көтелмәгән хәл. Теләүчеләр сансыз күп булды. Күңел ачу иртәнге 6-га кадәр дәвам иткәнлектән җырларга теләүчеләрнең барчасы да сәхнәгә күтәрелделәр. Иң оста җырлаучыга Ипазинбанк җитәкчесе Ильяс Шакуров планшет компьютер бүләк итте. Әлбәттә, кичәдә туйганчы бейделәр, тәнәфесләр ясап, өлкән агаларын да тыңладылар. Мөфти Талип хәзрәт Юруллин чыгышы яшьләр өчен яңалык иде, чөнки аларның күпчелеге әле мәчеткә йөримиләр. Туган тел җәмгыяте президенты Ильяс Шакуров үзенең проектларында яшьләрнең катнашуын чакырды. Мөфтиятның идеологы Ради Газизов егетләрне һәм кызларны Самара җәмигъ мәчетенә экскурсиягә чакырды. Шикләнеп кенә тотынган идек, бик әйбәт килеп чыкты, диде өлкә мөхтәриятның яшьләр төркеме җитәкчесе Ригил Курмаев. Ригил Курмаев әле яктылык мәктәбендә укыганда оештыру сәләтенә ия икәнен күрсәтте. Югары белем алып полицай булып эшли башлагач, ул тагын да камилләште.